Исәнмесез, турыдан тура эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Холод контроле контрольдәме? Я сообщала, но ничего такого не решили. Теге ки бу проблеманың интернет аша чишелешен Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Бер кеше аркасында нишләп бөтен йорт сусыз калган. 2 көн буена утырап салкын сусыз. Бу хәлгә ачыклыкны Динәк Самдинова кертергә тырышты. Ленин мәдәният сараенда төзелеш эшләре ничек бара? 92% готовность. Казанның авиатөзелеш районындагы мәдәният учак кайчан ачылыр? Тулырак Айза Шаймардамы. Һәр чирнең үз исе һәм үз көе була. Иске әйберләр базары халыкны нәрсә белән җәлеп итә? Булар хакында тулырак Нияз Рахман. Күзем ачсам, куе томан. Бүгенге иртә Татарстан халкын шулай каршы алды. Төшкә кадәр диярлек сузылган томан республика тормышына шактый үзгәреш кертте. Бу соңгы вакытта күзәтелгән иң көчле томан иде. Күз күреме 150 метрдан ким булу сәбәпле кайбер машиналар юлга чыга алмады. Казан халыкара аэропортында 10ннан артык рейсны тоткарладылар. Пассажирлар үз рейсын 3 сәгать көтәргә мәҗбүр булды. Ташкент-Казан самолетын күрше аэродром Самарага утырталар. Длительность задержки составляет от 1 до 3 часов. Рейсларны тоткарлау 1 сәгатьтән алып 3 сәгатькә кадәр дәвам итә. Пассажирлар белән эш федераль авиация кагыйдәләре кысаларында алып барыла. Көндез томан азайды һәм 11 сәгать 40 минуттан аэропорт гадәти режимда эшли. Көн үзәгенә томан таралды һәм самолетлар расписаниесе буенча оча башлады, әмма синоптиклар көчле томан иртәгә дә кабатланырга мөмкин ди. Артык ихтыяҗ булмаса, юлга чыкмаска, трассада юл кагыйдәләрен төгәл үтәргә киңәш ителә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүген алкоголь продукциясын контрольдә тоту һәм исерткеч эчемлекләр әйләнеше советы утырышын үткәрде. Бу елның 9 аенда республикада алкоголь продукциясын сату 4% арткан. Агулану очраклары да күбәйгән, 9 ай эчендә 543 шундый очрак теркәлгән. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүген Шишиджам җәмгыяте генераль директоры Әхмәт Кырман белән дә очрашты. Алар Алабуга икътисади зонасындагы эшчәнлек һәм пыяла җитештерүне арттыру турында фикер алыштылар. Төркия пыялаларын Россия базарына күбрәк кертәчәкләр, ә Мисыр партнерлары Татарстан икътисадына инвестиция кертүне арттырырга ниятли. Рөстәм Миңнеханов Россия, Мисыр арасындагы эшлекле совет рәисе Михаил Орловны кабул итте. Максат сәүдә һәм инвестиция өлкәсендә элемтәләрне ныгыту. Фидакарь хезмәт өчен дәүләт медале белән Россия Исламский мир стратегик төркеме координаторы Вениамин Попов бүләкләнде. Вениамин Попов бу дәрәҗәгә халыкара элемтәләрне ныгыту һәм рухи әхлакый кыйммәтләрне саклауга керткән өлеше өчен ирешә. Әсхәт Нускабай урта хезмәттәшлек һәм ярдәм күрсәткән өчен Минтимер Шәймиевка рәхмәтен җиткерде. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Кремльдә Казахстан генераль консулы белән очрашты. Әсхәт Нускабай республикада 2012 елдан бери эшли, хәзер ул Татарстандагы эшчәнлеген төгәлләп, хезмәт юлын Санкт-Петербургта дәвам итәчәк. Халык контроле тиешле контрольдәме? Бүген Татарстанлылардан килгән интернет мөрәҗәгатьләрнең һәр 4-нчесе хәл ителмичә кире кагыла. Моның сәбәпләре төрле: акча җитми яки формаль җавап. Шулай да узган ел белән чагыштырганда, быел әлеге системага 4000 ярымга күбрәк хат килгән. Татарстанлылар нәрсә турында борчыла? Фәйрүзә Мәҗитова шул хакта. Машина йөртүченең руль артында иминлек каешын такмавы, җәмәгать транспортының йөрүшен күрсәтүче электрон таблоның эшләмәве, Трак коммуналь хуҗалыгы проблемалары. Буларны фотога төшереп, министрлык ведомстволарга җибәрергә һәм мәсьәләнең чишелешен телефон аша күзәтеп торырга мөмкин. Халык контроле хезмәтенә 5 ел булса да, Казан урамнарында бу турыда белмиләр әле. Слышали про систему народный контроль? Нет, не слышала. Нет, не слышала. Берәүләр белми, икенчеләр белеп тә проблеманы хәл итүгә ирешә алмый. Әлеге фотосурәтләрне Лилия Жылтухина халык контроле хезмәтенә 1 ай элек җибәргән. Көн саен баласын мәктәпкә озата торган юл. Агачлар баскан, кичен караңгы. Юлны яктыртуны, куакларны кисүне үтенгән. Ничего не решили? 11 октябрьдә җавап алдым. Агачларны да кисмәделәр, кичектерелде. Без йөргән юлда яктыртылмаячак, чөнки анда тротуар юк. Ул булмагач ут куелмый. Юридик яктан җавап дөрес. Әти, яни балалар йөргән юл ничек бар шулай? Сәбәбе проблемага формаль караш. Шулай да халык контроленә халыкның ышанышы юк түгел. Быел гына да 44 мең мөрәҗәгать килгән. Узган ел белән чагыштырганда бу 10%-ка артык. Теге яки бу мәсьәлә буенча җавапны 10 көн эчендә бирергә тиешләр. Тик таләп һәр вакытта да үтәлми. Акча кайдар җитми, кайдар контроль җитми, кайдар әле яңа кеше килгән, ул да проблеманы белеп бетерми. Менә шундый проблемалар бар бездә.
Еллар буе шешелмәгән сораулар бар. Әйтик, Ленинградский урамы 93-нче йорт ишек алдындагы әлеге юлны төзәтүне 2018 елның ноябренә кадәр кичектергәннәр. Такие заявки. Мондый мөрәҗәгатьләр озакка сузыла, чөнки бу бер көн эчендә хәл ителә торган эш түгел. Бездә болай да юллар күп ремонтлана, акча да кирәк бит әле. Мөрәҗәгатьләрнең күпчелеге транспорт һәм юл хуҗалыгы, экология мәсьәләләренә карый. Халык ярдәме белән урманнарда меңнәрчә законсыз чүпрәкләр табыла. Ятмә белән балык тоту очраклары фаш ителә. Халык даими контрольдә. Фәрүзә Мәҗитова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Күршеләр тыныш алмау сәбәпле йорттагы бөтен кеше зыян күрә. Казанның Карбышев урамындагы 61-нче йортта яшәүчеләрнең инде берничә ай юньләп салкын су күргәне юк. Барысы да сентябрь аенда 9-нчы каттагы фатир хуҗасының аскы күршесен су эчендә калдыргач башлана. Акт төзелә. 34-нче фатир хуҗасы үз гаебен таный, ләкин берничә көннән тагын су баса. Бу хәлгә кем нокта куяр? Динә Хисаметдинова. Салкын су безнең юк. Воскресенье сәгать 9-дан бирле, ә бүген безнең уже вторник, 2 көн буена утра без салкын сусыз. Айгөл Галиева нишләргә дә белми, өендә салкын су юк. Шул ук вакытта инде сентябрьдән бирле бәдрәф һәм аш бүлмәсе түшәмнәре кипми. Өстәге фатирдан су баса, юешлектән алар саргаеп беткән, диварларда күгәрек. Ул әйтте: "Әйе, миндә ага, ләкин миндә ага кухняда да смеситель астыннан, туалетта да бачоктан ага. Аны ремонтларга бик күп акча һәм вакыт кирәк." Менә шулай диде. Минем аңа вакытым юк, менә шулай итеп яшәгез әле. Айгөл Галиева каягына мөрәҗәгать итмәгән, полиция дә чакырта, идарә компаниясенә дә бара, шикаятен прокуратурага да җибәрә. Нәтиҗәсе юк. 10 катлы йорт сусыз утыра, күршеләр канәгатьсезлеген белдерә. Все праздники, например, да, наказали. Не искупаться, ничего. Сегодня вон кое-как голову помыла. Унитаз тоже на горячей воде работает. Это ужасно. Мы покупаем воду. Фатир өчен түләү артты хәтта, гел кайнар суга бит, аның өчен түләү кыйммәт килә. 8-нче каттан 9-нчыга менә без биредә башкалар фикеренчә яман күрше торга тиеш. Менә аның фатиры 34-нче фатир. Кыңгырауга басып карыйбыз. Күргәнегезчә безгә бер кеше дә ачмый. Фатир хуҗасы белән без телефон аша элемтәгә кердек. Монда тормый. Рөстәм Гали Әскәров гаебен танырга теләми. Она занимается, эта девушка, вымогательством денег. Вот это элементарное вымогательство за счет соседей. Она прикрывает им краны, натравливает соседей на нас и говорит, что мы топим. На самом деле никто их не топит. Идарә компаниясе бу проблемадан хәбәрдар. Үз эшләрен эшләгәннәр суны япканнар. Су басуларының сәбәбе булган ватык унитаз багын хуҗа үзе төзәтергә тиеш диләр. Он должен свой бачок. Ул бәдрәфтәге юып төшерүче бакны төзәтергә тиеш, хуҗаның үзеннән башка аның фатирына керергә хакыбыз юк. Бездән ярдәм сораган Айгөл Галиева белән без чираттагы шикаятны Казан торак инспекциясына илтәбез. Әлеге оешма җитәкчесе иртәгә урынга чыгып тикшерү үткәрергә вәгъдә бирде. Жалоба к нам пришла 24 октября. Шикаят безгә 24 октябрьдә килде. Инде иртәгә инспектор урынга барып тикшерү үткәрергә тиеш. Фатирга безнең хезмәткәрләрне керсәләр һәм су басу очраклары теркәлсә, без беркетмә төзәячәкбез. Әгәр дә фатирга керә алмыйбыз икән, идарә компаниясенә максималь кыска вакыт эчендә халыкны салкын су белән тәэмин итәргә дигән боерык бирәбез. Әгәр дә 34-нче фатир хуҗасының гаебе расланса, аңа 1000 сум штраф каралган. Инде астагы фатирга ремонт ясатырга һәм күршеләренә килгән зыянны түләргә аны бары тик суд кына мәҗбүр итә ала. Динә Хисаметдинова, Мирзалюшев, Яңа Гасыр каналы. Чаллыда торак хезмәтләре өчен түләү киләсе елга 3-4% артачак. Бүген бу хакта башкарма комитетта хәбәр иттеләр. Хәзер Чаллыда яңа ел өчен бәяләрне карыйлар. Гомумән шәһәр өчен бу тема аеруча актуаль. Күптән түгел генә Чаллыда яшәүчеләр бәяләр югарылыктан зарланып, монополиягә каршы хезмәткә мөрәҗәгать иткән. Тик суд Автокала башкарма комитеты бәяләрендә закон бузучырагын тапмый. Моның нәрсә аңлатуын Илшат Аюпов ачыклады. Кайнар суыбызда ага, салкын суыбызда ага. Домда яшәүчеләрнең барсы да канәгать. 13-нче мәхәллә территориаль җәмәгать идарә компаниясе 3 ел элек оеша. 15 күп катлы йорт идарә компаниясенә карый. 2 йортта яшәүчеләр исә торык милекчеләре оешмасы булдырган. Безгә бойлер куярга дип әйттеләр, бойлер куябыз дип. Аның өчен шушы йортта яшәүчеләрдән ризалык җыеп, подпислар җыйдык, протокол собрание үткәрдек, протокол яздык. Хәзер инде киләсе ай квитанциясын көтәләр. Түләү өчен сумма кимер дип ышаналар. Хәзергә тарифларның ничек булуын Чаллы халкыннан сорадык. Я в этом не разбираюсь. Я плачу как это называется? Квитанция. Да, квитанция приходит, и я плачу как? Ну, автоплатеж у меня идет.
почему-то в разные дома именно платят по-разному горячую воду. Шунысы қызық, нишләп түрлі йортларда түрліше икән ул түләү суммасы. Biz bit aның теге нишкәлекләрен белмибез. Ничек аны саныйлар, башка шәһәрләр белән чагыштыру өчен дә менә миндә мәсәлән мәгълүмат юк. Чаллыда гомум йорт ихтыяҗлары өчен билгеләнә торган сумма артык югары дип халык УФАСка мөрәҗәгать итә. Аның нәтиҗәсендә антимонополия оешмасы Чаллы башкарма комитетына кисәтү җибәрә. Тик шәһәр җитәкчелеге үз дөрестлеген Татарстан арбитраж судында дәлилли. Эшне шушы көннәрдә Самардагы апелляция судында да карадылар. Анда да закон бузучы раклары табылмый. Говорить о том, что у нас каким-то образом тарифы установлены незаконно или необоснованно. Тарифларның дөрес билгеләнмәве турында әйтергә бернинди нигез юк. Ул хукук идарәсе экспертизасы уза. Һәм без аны шундук прокуратурага да җибәрәбез. Чаллыда башкарма комитет куйган бәяләрдән түбәнрәк түләүче йортлар бар. Бу әлбәттә яшәүчеләр үзләре хуҗа булган җирдә. Киләсе елга да бәяләр артачак. Шәһәр башкарма комитеты белгечләре әйтүенчә, автокалада коммуналь хезмәтләр өчен түләү 2015 елдан бирле үзгәрешсез кала. Һәм ул кайбер шәһәрләр, мәсәлән, Казан белән чагыштырганда күпкә арзанрак. Чаллыдан Илшат Аюпов, Альберт Шәфигуллин, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз солдагы минутларда. Һәр чорның үз исе һәм үз көе була. Иске әйберләр базары халыкны нәрсә белән җәлеп итә. Булар хакында тулырак Нияз Рахман. Татарстан радиосына 90 ел. Беренче сүзем Казан сөйли, хәерле көн. Милләтнең йөзе кашы булган радио нинди хатирәләрен яңарта. Айгөл Бәдретдинова репортажында. Әлмәт үз тарихын барлый бүген 36 ел элек яңа буынга мөрәҗәгать язып калдырылган капсуланы ачтылар. Тантанада Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Аның өчен бу яшьлегенә кайтуга тең. Ул чакта шәһәр башкарма комитеты рәисе урынбасары буларак ул бу капсуланы шәхсән куючыларның берсе дә. Әлмәттәге эшлекле вакыйгалар турында Илдар Сафиуллин. 1981 елның сентябрь Әлмәт тарихына алтын хәрефләр белән уелган. Ул чакта биредә республикабыз нефтчеләре 2 миллиард тонна кара алтын чыгаруны билгеләп үтә. Киләчәк буынга мөрәҗәгать язылган капсула Мәдәният сарай бинасына шул вакыйга уңайнан куелган була. 36 елдан соң язманы халыкка ирештерделәр. Күңелемдә тынычлык та бар, шатлык та бик күп. Дигәндә, туган үскән җиргә кайтып, анда булган, күргән үзгәрешләрне тоеп, шатланып йөрим. Әлмәт үзгәрә, яхшы якка үзгәрә. Бүген әлмәтлеләр танылган шәхесләрнең исемнәрен дә яңартты. Җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе республика премьер-министры вазифаларын башкарган Мөхәммәд Сабиров шундый атаклы кешеләрнең берсе. 30 ел нефть тармагында партия дәүләт органнарында хезмәт куя. Аның исемен мәңгеләштереп Әлмәтнең Гагарин урамындагы үзе эшләгән бинага Әлмәт такта куйдылар. Фәрит Мөхәммәтшин Әлмәт дәүләт нефть институтында парламент сәгате үткәрде. Татарстан конституциясының 25 еллыгына багышланган зур сөйләшүдә җәмгыятебездәге актуаль мәсьәләләр күтәрелде. Һәр кеше үз безнең Татарстан конституциясын белергә тиеш, безнең тарихны белергә тиеш, безнең саф чиста татар телен әйбәт белергә тиеш. Республикабызның икътисади үсеше, яшьләрне социаль яклау сәясәте, институтның киләчәк язмышы, татар теленә бәйле вазгыять, буларның берсе дә студентлар игътибарыннан читтә калмады. Әлмәттән Илдар Сафиуллин, Фатгайсин, Булат Шафигуллин, Яңа гасыр каналы. Бүген Бөек Октябрь революциясенә 100 ел Татарстан коммунистлары бу уңайдан Муланур Вахитов һәйкәле каршына митингка җыелды. 200-га якын кеше килгән иде, күпчелеге өлкән буын вәкилләре. КПРФ тарафдарлары Октябрь революциясенең казанышларын барлады, социализмны сагынулары турында сөйләде. Митинг Ирек мәйданындагы Ленин һәйкәленә чәчәк салу белән тәмамланды. 100 еллык Октябрьнең казанышы шунда ки, турак урыны булмасын, дәваләнү булмасын, уку һәм укыту булмасын. Җалый торнасын. Барсы да алар бездә бар иде, барсы өчен түләргә кирәк. Тарихи дата уңайыннан Татарстанлыларны Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. 21 гасыр кешесе өчен ул елларның хәл иткеч вакыйгалары ватаныбыз тарихының иң катлаулы битләре. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин Октябрь революциясенең 100 еллыгы Россия революциясенең сәбәпләрен һәм асылын тагын бер кат өйрәнү өчен җитди нигез ул дип әйтүе очраклы түгел. Россия дәүләтенең бердәмлеген һәр яклап саклап, Россияны көчле һәм демократик ил итеп күрергә ихлас омтылып, без ватаныбызның тарихи бөеклеген саклап калабыз һәм арттырабыз, диде Фәрит Мөхәммәтшин.
70 елга сузылган ул чыр кино һәм китапларда гына түгел, хәзерге тормышта да чагылыш таба. Яңа ел уенчыклары патефон, сифон, транзистор, СССР хатирәләрен саклый. Бу чырга сусаганнар һәр якшәмбе Кәрим Тинчурин бакчасындагы базарга килә. Мондагы сәүдә безне шул чырга алып кайтучы тормыш каналы кебек. Үзенчәлекле предметлар аша тарихка Нияз Рахман юл алды. Әнә шулай яңгыр юл 50-нче еллар Валерий Карминцев иске әйберләр базарына һәр ел саен чыга. Хәзерге яшьләр белмәдә торган дистәлегән пластинканың куласында. Патефонын кабызып шулча җырларны яңгырата, кызыксынучылар ишетеп монда агыла. Людей, которые интересуются. Совет чыры әйберләре белән кызыксынучылар шактый, аеруча кытайлар күп. Әлбәттә, Советлар Союзы хатирәсе монда һәм эшләмәдә саклана шул чыр уенчыклар, китаплар, акчалар, йорт кирәк яраклары һәм хәтта киемнәрдә, ял көннәрендә монда килүчеләр дә төрле чыр кешеләре. Электронный книги это уже нету. Әлбәттә, электрон китаплар алар башка. Ә монда сата торганнар балачакны хәтерләтә торган, аларның үз исләре бар. Тут приходишь вот как в детстве. Монда чыннан да балачакка кайткан кебек буласың, хәтта күмер үтүкләр бар. Мин кечкенә чакта аның белән уйный идем. Әнә шулай вакыт узган сайын тормыш үзгәрә, әле кайчан гына берәүләрнең яраткан әйберләре инде кибетләрдә таба алмаслык экспонатка әверелә. Китаплар инде электрон формада, җырны да башка җайламалардан тыңлыйлар. Он на виниле. Бу чын винил һәм бу минем яшьлек музыкасы. Әлеге винил дисклар күкрәккә тага торган билгеләр, чыжлап тора торган самавырлар чыры ул Советлар Союзының үз төсе, хәтта үз исе дә. Нияз Рахман, Марат Сәйдгараев, Яңа гасыр каналы. Октябрь юлбашчысы Ленин исеме Казанда кабат яңара авиатөзелеш районындагы Донлыклы Ленин мәдәният сараен төзекләндерәләр. Бинаның эчке өлешендә вак эшләр калган, төп максат мәдәни мираска ия объект 60-нчы еллар архитектурасын кайтарга тиеш. Исеменә күрә җисемеме, аерманы Айзат Шаймарданов эзләде. Это наши знаменитые двери, которые полностью воссозданы по тем образцам. Ишекләр генә түгел, хәтта идәндәге паркет та 60-нчы еллардагы кебек ясалган. Ленин мәдәният сараенда тарих та саклана, бина да заманчалаша. Төзекләндерү эшенең төп өлеше инде тамам. Вак эшләр вакытны ала хәзер. Менә бу төп концертлар залында мәсәлә. Реконструкциядә төп таләп дивардагы нәкыш орнаментлар элек ничек булган шулай саклап калу һәм булар барысы да 60-нчы еллардагы кебек, хәтта диварның төсләренә кадәр. Менә җиһазлар барысы да өр-яңадан булачак. Сәхнәдә заманча ут, тавыш бирү чаралары, залда исә өр-яңа утыргычлар. Дөрес, алар барысы да 60-нчы елларга охшатып, махсус заказ белән эшләнә. Бу фойе, монда да тарих янында заманчалык өстәле. Люстры находятся те самые, которые были приобретены в прошлом столетии, в 1960 году. Ленин мәдәният сараен майда төзекләндерә башладылар. Моның өчен Татарстан бюджетыннан 349 миллион сум акча бүлеп бирелә. Бина 1960 елда салынган, ул Сталин белән Хрущев чорларының архитектура үрнәге. Так как наше помещение... Безнең бина мәдәни мирас исемлегенә керү сәбәпле биредә барысы да 60-нчы елдагы архитектураны сакларга тиеш. Әмма объект әзер булгач, без монда заманча хезмәт күрсәтә башлаячакбыз. Бу кино залы биредә эшләр инде 90%-ка кадәр тамамланган. Идәндә яңа келәм дә җәелгән. Хәзер биредә кино күрсәтер өчен яңа җиһазлар гына көтәләр. Ленин мәдәният сараенда эш инде декабрьдә төгәлләнергә тиеш. Әле күптән түгел генә түбәдән су аккан бина бүген елмаеп мәдәният учагына үрелеп тора. Киләсе ел башыннан биредә 49 түгәрәк үз эшен кабат җанландырыр дип көтелә. Айзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Тыңлагыз, Казан сөйли. 1927 елның 7 ноябрендә көндезге сагат 12-дә беренче татар дикторы Гадел Кутуй шул сүзләрне радио эфир аша халыкка яңгырата. 90 ел элек була бу. Татарстан радиосы эшчәнлеген бер көнгә дә туктатмый. Шымлы 30-нчы елларда да, Бөек Ватан сугышы вакытында да бүген Татарстан радиосы үзенең тарихи бинасы Кәрим Тинчурин исемендәге театрда юбилейын үткәрде. Нинди хатирәләрен яңарттылар? Алдагы репортажда. Казан сөйли. Әлеге көй һәм аһәңле тавыш һәркемгә таныш. Узган гасыр ахырында диктор Тәлгать Хәмәтшин күпләрне шулай уятты. Мин эфирга чыктым 1987 елның 6 апрелендә. Алла бирсә, 31 ел була. Беренче сүзем Казан сөйли, хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Каршылыклы 30-нчыларда да дәһшәтле сугыш елларында да эшчәнлеген туктатмый радио. Эфирга хәтта сугыш кырларыннан чыгалар. 58-нчы елда 7 республиканы берләштергән легендар Идел белән Урал арасында радиожурнал эшли башлый. Слышать эти позывные, Казан сөйли, вы знаете, испытывает чувство гордости за свою великую родину.
Это самое главное, что, собственно, сохраняет и развивает радио Татарстан. Музыкаль коллективлар булмаганда, оркестрлар булмаганда, ниләр булмаганда, бу безнең радио үзенең зур ролен үтәгән, халыкка музыканы җиткерүдә, халыкны тәрбияләүдә. Мондый укытучылар булганда биткә кызыллык китерү мөмкин түгел. Шуңа да радиода хезмәт куйган яшь буында зур җаваплылык тоеп тоткан кыйблага тугры кала. Тәрбиягә, белем бирүгә, төгәл, тулы мәгълүмат бирүгә юнәлдерелгән радио. Тавыш иң мөһиме, шуңа да журналистлар әзерләгән мәгълүмат, аларның сөйләме җентекле тикшерү уза. Кирәкмәгән малташлыйбыз, кайвакыт сүзләрен урыннарында алыштырырга туры килә сүзләрен, кайсы хәрефләрне дә алып ташларга кирәк була. 90 ел бу бик күп вакыт республика эчендә, безнең иң яраткан радио эчендә. Иң тырыш хезмәткәрләр бүген радио эфирда түгел, алар сәхнәгә менде. Телне, тарихны саклаудагы эшчәнлекләре өчен рәхмәт сүзләре ишетергә. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Көннең төп темасына әйләнеп кайтыйк, томаннан башладык, аның белән тәмамлыйк. Бу сирәк табигать күренеше белән сакланучылар фотога төшереп калырга шыкты. Томанлы фотосурәтне беренче булып президент Рөстәм Миңнеханов Инстаграмга алды. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Бик матур табигать күренеше, ул спортчыларга комачау итмәдеме? Юк, томан спортчыларга шикәя комачауламый, безнең атлетларыбыз төрле ярышларда катнашып, медальләр яулый, җанатарларны шулай итеп шатландыра. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Бүген Казанда тимер-аякта фигурлы шоу буенча Россия кубогының 4-нче этабы башланды. Буздагы ярышлар атна ахырына кадәр бара. Башкалабызның спорт сарайында ил күләм ярышта осталыкларын күрсәтергә Россиянең 17 төбәгеннән 200-гә якын спортчы җыелган. Бүген кич спорт осталары һәм спорт сталарына кандидатлар кыска номерда чыгыш ясый. Иртәгә ачылыш тантанасы була. Мавыктыргыч ярышлар 11 ноябрь шимбә көненә кадәр дәвам итәчәк. Торпеда командасы Акбарстан реванш алды. Күрәсең, бер айлык булган уңышсызлык Түбән Новгород клубына өстәмә көч-куәт биргәндер. Ике команда да сакланып кына калмыйча көчле һөҗүмнәргә кереште. Көндәшләр 2 тапкыр күпчелектә уйнаса да гол оештыра алмадылар. Менә икенче периодның башында Торпеда отчылыкта булуга карамастан Акбарска бер алка кертте. Тагын 8 минуттан кунаклар икенче голны юллый. Игра была очень быстрая. Без бу очрашуга аеруча җитди әзерлек белән килдек. Уен бик тәхрикәтчән үтте. Миңа хоккей ошады. Хуҗалар составында Никита Яськов, Станислав Галимов капкасына бер гол кертте, ләкин Зиннатулла Вилалтинов уенчылары җиңелүдән котыла алмый. Нәтиҗә 1-2. Татарстан спортчысы Марта Мартьянова фехтование буенча дөнья кубогына узучы ярышта командалар арасында көмеш медаль иясе булды. Спорт чарасы Франциядә үтте. 8-1 финалында безнең кызлар әлләни авырлыкларсыз гына Испания командасын тармар итте. Нәтиҗә 45-24. Шерек финалда Венгрия рапирчыларын буйсындыру ансат кына бирелмәй. Ярым финалда исә Россиялеләр Америка Кушма Штатлары кызларын җиңде. Финалда Италия спортчылары 45-38 исәбе белән безнең командадан өстен чыкты. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Һава торышының иганәчесе сезнең теләкләрегез буенча җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Тиз арада сезгә кирәкле үлчәмдә сыйфатлы шкаф-купе ясап бирә. Шкаф-купеның үҗде проектын китерү һәм җыеп бирү бушлай. Бары тик ноябрь аенда гына ДМ паролен әйткән очракта шкаф-купегызга өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Данил Мастер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Сезне игътибарга яңа бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруны иганәчесе Ачык акционерлык җәмгыяте Марбия Фарм гриппофлю даруын тәкъдим итә. Грипп белән салкын тиюгә тормышыгызның ямын бозуга юл куймагыз.
Гриппофлю. При насморке, лихорадке, ознобе. Гриппофлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппофлю. Умеренная цена. Хәзер хаватыр шатурна мәгълүмат. Яндекс погода сервисы мәгълүматына шансак, иртәгә көньяк чыгышта. Бөгелмә баулы ознакайда төнлә явым-төшемсез, көндез карлы. Температура төнлә 2 градус салкын, көндез исә 0 градус. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада төнлә явым-төшемнәр булмый. Көндез бераз кар явачак. Температура төнлә 1 градус салкын, көндез 1 градус җылы. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе, Менделеевскида көндез кар көтелә. Температура төнлә 1 градус суык, көндез 0 градус. Төньяк-көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Температура төнлә дә көндездә 0 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Чүпрәледә болытлы һәм явым-төшемсез. Төнлә 1 градус салкын, көндез 2 градус җылы. Үзәктә, Чистай, Нурлат, Аксубайда кар булуы мөмкин. Төнлә 0, көндез 2 градус җылы. Алда көннәрдә явым-төшемнәр ихтималы аз. Сезнең өчен яңа бер файдалы мәгълүмат. ГАЗ автомобиленең республикадагы рәсми дилерләре Луйдор Казан автоүзәге. Үз базасында автомобильләрне сату, камилләштерү, автосервис, шулай ук гарантия һәм гарантиядан соң хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнә. Луйдор Казан, Сибир тракты 59-нчы йорт. Солидная выгода на автомобили ГАЗ. До 340 тысяч рублей только в ноябре. Автоцентр ГАЗ Луидор Казань. Звоните 288 87 78. Предложение не является публичной офертой. Наконец-то я приехал в Бакирово. Райский уголок. Татарстанская Швейцария. Номера. Слов нет. Питание чудо. Шведский стол. Комфортные переходы. Но цеста и грязи делают чудеса. Бакирово. Наш санаторий. Бакирово шифаханасы республикада гына түгел, шулай ук бөтен Россиядә дә танылган. Биредә ел сайын 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле табиблар һәм кунакчыл хезмәткәрләр сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга ярдәм итәр. Башкалабыз Казанда явым-төшемнәр көтелми. Температура төнлә 0, көндез 2 градус җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Көчле магнитураны көтелә, игътибарлы булыгыз. Сезнең өчен яңа бер файдалы мәгълүмат. Тапшырма игънәчесе ООО «Акбарс недвижимость». Компания сатып алучы аен игълан итә. Бары 190 яхшы фатир, яхшы бәягә. Светлая долина торак комплексындагы фатир 185 меңлек файда белән. Телефон 843 2 955 77 77. Только 190 квартир с хорошей скидкой. Квартира в Светлой долине с выгодой 185 тысяч рублей. Звоните 295 77 77.